яшәй безнең зур авылда. Гомәр дигән кеше урамның аргы ысында. Ул положительный егет инде безнең Гомәр. Тик ләкин бит уның мейестәге кара күмер. Ул һаванда битен иртән явып карай. Ул булса ла кисен мочалка менән нышкылай. Тик табигый төтте улай гына бетереп булмай. Шуңа уның башын төндә кара уйда тырнай. Кара Гомәр үтеп бара яшь Гомәр. Заяга үтмәһен Гомәр калмаһын кара күмер. Кара Гомәр үтеп бара яшь Гомәр. Заяга үтмәһен Гомәр калмаһын кара күмер. Һин кайгырма Гомәр дилем булып тумаганга. Һин кайгырма Том Круз кебек кылу булмаганга. Иртән алып төнгә кадәр һинең ишең бара. Төндә өйгә кайткач бөтә йөзләр кара була. Кызлар яраталар апак йөзле малайларны. Кызлар яраталар акса тоткан агайларны. Һинең кебек кара күзле тырыш егетләргә тормыш бит барыбер алак күпләп агын бирә. Кара Гомәр үтеп бара яшь Гомәр. Заяга үтмәһен Гомәр калмаһын кара күмер. Кара Гомәр үтеп бара яшь Гомәр. Заяга үтмәһен Гомәр калмаһын кара күмер. Кояшка өтелгән битләрдә агарты булмай. Костюм кыйһәлә ул бит гастарбайтырга охшай. Өйәл булып аткан бармактарын дөгеп карай. Тыштан кара булһа ул истән яхшы малай. Һинең кебек тыйнак егетләргә еңел булмай. Хәләл кара күзең менән генә үрләп булмай. Һинең кебек кара күзле тырыш егетләргә тормыш бит барыбер алак күпләп агын бирә. Кара Гомәр үтеп бара яшь Гомәр. Зая